Старала кәңәшмәләр осталык дәресләре комплексы мәдәният эшмәкәрләренә башкорт мәдәнияте һәм рухи мирас елы ачкан мөмкинлекләрне, урындагы талантларны табу, үстерү юлларын күрһәтте. Мәдәни һәм рухи мирас хазиналарын үсештә файдалану мөмкинлекләрен ачты. Июньдә Сибай калаһынан 14 кешенән торган делегация катнашты. Кәңәшмәләр эшләгән 10 юнәлештең һәр кайһы башкорт халкының май этно мәдәниятен аерым-аерым үзләштерүгә ярдәм итте. Бу аттар мирасы музей экспонаты гына түгел, ул заманга кулайлашып мәдәниятта, мәгарифтә, фәндә яңа үрдәргә нигез булырга тиеш. Бөрьәндәге кәңәшмә район мәдәният хезмәткәрләре өчен кулайлы сара булды. Нәкъ улар ошо өлкәлә халык ман турыдан-туры эшләй. Ижади мәйдан кәңәшмәһенең һүрәт төшерү һәм гамәли сәнгать мәйдансыгында катнашучылар ошо өлкәләргә үгенчелекләрдә өйрәнде. Башкорт легендалары сүрәт буенча осталык дәресе барышында белгәннәрен файдаланырга, күрһәтергә ынтылды. Яшьләр, театр, кинематография, әдәбият, ата-әсәләр өчен рухи әхлакый тәрбия, туризмда үстерү, Урал Батыр мәктәбе мәйдансыкларында бик күп фикерләр, тәкъдимнәр яңгыраны. Бындай кәңәшмә ел дәвамында республикабызның тагы бер ничә төбәгендә узгарылачак.